1771 елда нигез салынган Мари Мәнәвес, ягъни Лапкашор авылы, үзенең үтә дә эш сөючән, уңган халкы белән билгеле. Бүгенге көндә биредә 150 кеше гомер кичерә. Авылда яшь гаиләләр бик күп, һәммәсе дә күпләп мал-туар асрый. Эш мәшәкатьләреннән буш вакытларында авыл халкы бергәләп дәртле җырларын җырлап, биеп үткәрергә ярата. Мари мәдәниятен борыннан килгән гореф-гадәтләрен саклап яши алар. Мари Мәнәвездә Марилар яшәйне барсы да. Марийский булгач, без Марийский биюләр нитәбез. Кружок Марийский, танцевальный, вокальныйлар бар. Яшьләр шатланып йөриләр. Хәзер җыр ремонт эшләнгәч, җырлы клуб. Хәзер яшьләр клубка киләләр, сорайлар инде, кайчан безне ремонт эшләнгән клубка кертәсез дип. Дискотека нейләр сорайларында, хәзер кружок, танцевальный сорайлары, бәләкәйләр. Авыл үзәгендә урнашкан мәдәни учакның торышы күптән инде авылда яшәүчеләрне бик борчый иде. Урындагы инициативаларны яклау программасы шикләрендә клубта күләмле ремонт эшләре башкарылды. Ремонтка хәтле безнең клуб плачевный состояние, су агадыр, барсында да изәнгә хәтле, даже подвалга хәтле су төшәдер. Хәзер җылынды инде. Ял еңлән, 5 кубо рахмат. Калашым шуеш, окшам погын, тау, кубо тау. Түбәгә капиталь ремонтны эшләп чыгу Наил Миңнекәев җитәкләгән сфера җәмгыятенә стенаны өлешләтә ремонтлау шәхси эшкуар Руслан Хәбибовка ышанып тапшырылды. Моннан тыш клуб эчендә 20 яңа яктырткыч куелды, җылыту системасына яңа электрокотел урнаштырылды. Буларның һәммәсе дә халыкның бердәмлеге аркасында ирешелде, дип белдерә Баздамак авыл биләмәсе хакимияте башлыгы. Халыкка әйтәсе килә инде без 100 меңнән артык акча җыйдык. Халыктан гына инде безгә инде зур ярдәм күрсәтте СПК һәм кооперативы. Аның рәсән рәхмәт тәшкилатына да мирнага ул 100 мең акча бирде. Әйтергә кирәк инде зур рәхмәт безнең инде бүтән предприятиеләргә. Монда инде безнең 2 КФГ урнашкан, бер индивидуальный предприятие. Аларның ярдәме зур булды. Авыл халкы безгә күп ярдәм итте. Һәрвакыт бергәлектә эшләп, бергә аңлашып эшләдек. Шуңа күрә инде бүген без яңа хапта басып торабыз. Клуб түбәләрдә безнең ябылган. Без инде бу авылны инде карау һәр елны дәвам итте. Без инде монда су керттек. Шушы местный инициативаны ярдәме белән без инде юллар салдык монда, авылларны карадык. Гомумән район буенча алганда халык инициативаларын яклау программасы быелгысы елда гына бик күп мәдәни учакларга яңа сулыш бирде һәм бу җәһәттән эш әлегә дәвам итә. Район буенча инде безнең 6-нчы клубыбыз, программа поддержки инициатив ремонтлау буенча инде мондан башка безнең 2 клубыбыз калды. Сүлтә авылында программа поддержки местный инициатив буенча ремонт эшләре алып барыла. Һәм дә Сеңгәр авылында. Атна 10 көндә ул клубларда да алда берсе бәйрәм үткәреп, эшне җумакларга планлаштырып торабыз. Тамаша залы соңгы вакытта әлбәттә буш тора, әмма киләчәк яңа елларны клубыбызда һәр елдагыча бергәләп каршы алырбыз, тыпырдатып биербез дигән өметтә кала Мари Мәнәвезлеләр. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.